Габдулла Тукай Шүрәле әкиятеннән өзек. Бик озак торгач карашып, күзне күзгә нык терәп, эндәшә батыр утынчы. Сиңа миннән ни кирәк? Бер дә шикләнмә, җегет, син. Мин карак угры түгел, юл да кисмимен. Шулай да мин бик үк тугры түгел. Гадәтем, явыз кешеләрне кытыклап үтерәм. Мин әле күргәч сине, шатлыгымнан үкерәм. Тик кытыкларга яралгандыр минем бармакларым. Булгалыйдыр көлдереп адәм үтергән чакларым. Кил әле син дә бераз бармакларыңны селкет, и, яшь җегет. Килче икәү уйныйк бераз кети-кети. Яхшы, яхшы, сүз дә юктыр, мин карышмыйм, уйныймын. Тик сине шартымга күнмәссеңдер дип мин уйлыймын. Нәрсә шартың, сөйлә, и бичара тәмчек кенәм, тик тиз үк уйныйкчы, нәрсә кушсаң да күнәм. Сөйлим шартымны сиңа, яхшы гына тыңлап тор. Әнә, шунда бар ич, бик озын һәм бик юан бер бүрәнә. Мин дә көч ярдәм бирермен. Әйдә, иптәш, кузгалыйк, шул агачны бергә-бергә ушбу арбага салыйк. Бүрәнәнең бер очында бар әчелгән ярыгы. Шул җиреннән нык кына син тот, и урман сарыгы! Бу киңәшкә Шүрәле дә күнде. Килмичә кире китте кушкан җиргә, атлап адымын эре-эре. Куйды илтеп авызын эчкән бүрәнәгә бармагын. Карыйм, күрдеңме инде яшь җегетнең кармагын? Суккалый балта берлән кыстыраган чөйгә бу, Хәйләсен әкрен-әкрен китерә көйгә бу. Шүрәле тыккан кулын селкенмидер, кузгалмыйдыр, Белми инсан хәйләсен, һич балтага күз салмыйдыр. Суккалый торгач ахырда чөй чыгып бушап китеп, Шүрәленең бармагы калды кысылды шап итеп. Сизде эшне Шүрәле дә, кычкыра да бакыра, сызлана һәм ярдәменә шүрәләр чакыра. Хәзер инде Шүрәле безнең җегеткә яуна, тәүбә итә эшеннән, изгелеккә сауна. Син бераз кызган мине, коткарчы, и адәм генәм, мондый ары үзеңә, улыңа, нәселеңә тимәм. Башкалардан да тидермәм, ул минем дустым диеп. Аңгар урманда йөрергә мин үзем куштым, диеп. Бик авырта кулларым, дустым, җибәр, зинһар, җибәр. Шүрәлене рәнҗетүдән нәрсә бар сиңа, ни бар? Тибрәнә дә йолкына бичара, гакылыннан шаша. Шул арада яшь җегет өйгә китәргә маташа. Ат башыннан тоткан ул, бу Шүрәлене белми дә, ул моның фөрьядләрен асла колакка элми дә. И җегет, һич юк икәндер мәрхәмәт хисең синең. Әйтче, мәрхәмәтсез, кем син, исемең кем синең? Иртәгә дусларым килгәнче, тәнемдә җаным торса әгәр, шул фәлән атлы кеше кысты диярмен сорсалар. Әйтсәм әйтим, син белеп кал, чын атым былтыр минем, бу җегет абзаң булыр бу, бик белеп тор син, энем. Шүрәле фөрьяд итәдер, аудан ычкынмак була һәм дә ычкынгач, җегеткә бер-бер ышкылмак була. Кычкыра, Кысты, харап итте! Ялгыз батыр мине. Ах, үләм бит, кем килеп йолкыр мине? Иртәгәсен шүрәләр бу фәкыйрьне тиргиләр. Син җүләрсең, син котырган, син тидергәнсең, диләр. Әйтәләр, кычкырма син, тиз яхшылык белән тыел. И, җүләр, кысканга былтыр кычкыралармы быел?